Килегез Баласитига. Bu Abdullah Tokay'ın Şurali әкияті. Siz күргәнегезчә, әлеге әсәр күп төрле телләргә тәрҗемә ителгән. Һәм менә без бунда биредә балалар бакчасында Кытайча, инглизчә, татарча, русча 4 телдә Шурали әкиятен укыдык. Төрле милләт балалары булса да, алар хәзерге Тукайның кем икәнен, аның әсәрләрен бик яхшы беләләр, аның иҗаты белән бик яхшы таныш. Who is this? Surali. What does he do? In the city of Kazan, there's a village named Girlay. Their chorus is the mightiest when it cocks in loud cry. Бу бердән-бер безнең шәһәребездә шундый полилингваль балалар бакчасы. Без монда параллель рәвештә 4 телне өйрәнергә тырышабыз. Иң беренче чиратта әлбәттә ул безнең туган телебез, татар теле. Белгәнегезчә, безнең рус балалары да бар, әрмән балалары да бар, яһүдләр дә, төрле милләт балалары. Үзегез беләсез, балалар бик тиз барысын да истә калдыра. Инде ул җырлар менә 5 җыр өйрәндек біз бу айда татар телендә. Абдулла Тукай сүзләренә язылган җырларны бик күп өйрәндек. Рәхәтләнеп балалар җырлыйлар. Яз җитте, тәрәзәне ачтылар. Топ итә, тамчылар. Альбина ханым, беркемгә әсер түгел, менә мәктәпләрдә татар теле укытуга бераз кайбер урыс ата-аналар каршы чыгалар. Безгә кирәкми ул диләр, безнең телне кысау, аның сәгатьләр дип әйтәр. Менә балалар бакчасында шундый канәгатьсезлек белдерүчеләр юкмы? Татарча өйрәнергә. Бик яхшы сорау. Без алдан ук әти-әниләргә әйтеп куйдык. Беләсезме, безнең гади балалар бакчасы түгел. Безнең монда тел өйрәтәбез. Һәм менә безнең максатыбыз балалар бакчасын тәмамлаган балалар безнең рәхәтләнеп, чиста иттереп, татар телендә дә, рус телендә, инглиз телендә сөйләшергә тиешләр. Әти-әниләр бик шатландылар. Дөресен әйтәм, рус әти-әниләре дә хәзер, беләсезме, акыллы кешеләр, алар бик яхшы аңлый барысын да. Чөнки алар беләләр, Татарстанда яшибез. Хәзер мәктәпләрдә татар теле дәресләре бик күп кертелә. Шуңа күрә алар әйтәләр, балалар бакчасыннан татар телен белеп килсәк мәктәпкә, ул әлбәттә аларга бер плюс кына. Гади белән кәҗә шигырен укыды безгә Сәлимә. Узган атнаны гына утренник булган иде, Габдулла Тукай иҗатына багышланган бәйрәм, зур тантана уздырдык. Әти-әниләр килде, җылап утырдылар, урыс әти-әниләре. Балаларын күреп, ул бит безнең балабыз татарча җырлый ала икән дип, шаккатып җылап утырдылар. Менә шуның хәтле. Әйдәле.